Gülsüm. Selam. Keyifler nişik? Әйбәт. Сиңа ничә яшь? 7. Тапшыруда катнашырга әзерме? Әйе. Сәлам, Әнвәр. Исәнмесез? Keyifler nичек? Әйбәт. Айда, керемне кер. Тотып кара. Нәрсәгә ашаган? Айда. Нәрсә дип уйлыйсың? Нәрсәгә ашаган? Сита. Сита. Афәрин, иләк. Нәрсәдер пешергәндә кулланалар. Пешергәндә кулланалар. Әйе. Ә ничек кулланалар аны? Ан чәчелмәсен өчен. Аха, исемен хәтерлисеңме? Юк. Әйдә, чыгып кара. Бу иләк. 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 Әкрененә кер, сак бул. Тешләмәсен. Әйдә. Әйдә, тотып кара. Әйдә, Гөлсем, икенчесен дә белик әле. Нәрсә икән бу? Метр. Бу линейкага ашаган. Линейкага ашаган. Яхшы. Синең җавабың линейкамы? Әйе. Әйдә, чыгып кара әле. Бу метр. Метр. Әйе, тотып кара. Катай берме бу? Йомшак. Йомшак. Әйдә, куркма. Тешләсә әкренне тешли ул. Әйдә. Я. Нишләр икән аның белән? Белмисең. Күргәнең дә юк. Юк. Яхшы, чыгып карыйсыңмы соң? Аха. Ягъни җавабын белмисең, шулай бит? Алиса, чыгып кара. Нәрсә дип уйлыйсың? Нәрсә бу? Карате Белмим. бияләе. Нәрсәгә ашаган? Бу боксерский перчатка. Әйе, дөрес, бу перчатка, дөрес. Чыгып кара. Ләкин бу карате перчаткасы. Әкрен генә. Аха, сак бул. Нәрсә бу? Ашыйлармы аны? Юк, ашамыйлар. Нәрсә икән бу? Әкрен генә. Я, нәрсәгә ашаган? Кая күргәнең бар? Аны мин гаражда күргәнем бар. Яхшы, исемен хәтерлисеңме? Юк. Ну, яра, әйдә чыгып кара. Бу карга борыны, плоскогубцы. Плоскогубцы. Синең байберне күргәнең бармы? Плоскогубцы. Дөрес, бу карга борыны. Тешләмәсен. Әкрен генә. Сак бул, әкрен генә, әйдә. Нәрсә бу? Нәрсәгә ашаган? Ул агачтан ясалган. Яхшы, дөрес. Синең байберне күргәнең бармы? Әйе. Яхшы. Кайда күргәнең бар? Иде. Йомшакмы? Юк. Сүзен оныттым. Сүзен оныттың, аны белән нишлиләр? Сызгыралар. Сызгыралар. Сүзен оныттың, име? Ну, ярар, әйдә чыгып кара. Бу сыбызгы. Свисток. Аны ничек кулланалар? Ашыйлармы аны? Юк. Юк. Флейта шикелле. Ягъни синең әйтәсең килә музыка уен коралы дип. Әйе. Аха, исемен беләсеңме? Юк. Әйдә чыгып кара әле. Бу сыбызгы. Сыбызгы.